керелейім. Элек концертлар барадырыйым. Теге укытучы буларак, коллег буларак син турында күп әйтәләр инде. Дәресләрегезне мактаптыр мине бер мизгелне силәр күрсәтәсем килә. Концертлар 4 сәгать барадыр. И бер вакыт клубта, 600 кеше сыйырлык клубта ут бетте. Әйе. Шул гер кеше килә башлады. Шуннан, шушы караңгыда Фәргат абыйның тавышы яңгырап китте. Ярты сәгать ут булмады. И ярты сәгать концертны алып барды. Бөтен кеше тын калып, караңгыда тыннап утырды. Аңар шпаргалка да кирәк түгел. Аңар микрофон да кирәк түгел. Аңар кәгазь да кирәк түгел. Ятты, бөтенсен сөйләп барды. Клубтан чыгабыз. Ул 4 сәгать концертта кем бигән, кем чырлаган бер кеше белми. Фәргат абыйның да хәтерендә. 15 елдан соң да кемгә әйтсәм, теге концертта, төнлә концерт алып барасыздар, искә төшәләр. Шуңа күрә, сезгә тазалык, саулык, бәхетле тормыш булсын. Мин дә күрсәтим, минем дә бар хәстәлегем, бүләгем дә бар. Чәчкәләрнең нигә кирәге бар? Эзеп бирер, кешенең булмаса. Нәрсә шуның күктә янган кояш, үз кояшы балкытмаса. Мәрьям апай, балаларыгыз, ыныкларыгыз, нәрсә кешеләр балкып утырсыннар. Amin. Big rahmet. Укысам. Bularni kiş oturup alamızdan. Sizin bilen sorucu istedik tağın bir tapkır yalvartırız. Namısın sizge. Big rahmet. İyi bulsun. Mərьям apay bilen sizge. Bunun sana şimdi rahmet. Big rahmet. Big rahmet.